Azatlık Radyosu söylüyor. Çit illerde Tatar tırmışı. İmigratsiyada Tatar şagirleri, Şihabdin Nigmati lirikası, Sağnam seni Enver. İsenmisiz hürmetli dinlawçılar, mikrofon aldığında Fənis İşimbay. Başta şunu söylep kitik. İmigratsiyadagi Tatar şagirlerinin felsefi fikirlewinde millet kaygısı, millet meselesi özek urunda tura. Tuğup üsken jirini sağınu, alar için ilham çıganağı. Tuğan jir, tuğan il sinonimlar. Tuğan il, milletinin tarih boyuna gümür kişirgen teritoriyası. Kıskası, imigratsiyadagi Tatarlar, alarının şagirleri için tuğan il, Tatarstan bile Başkırstan. SSSR tugul. Anlaşıla da, Gruzin Tatarstan'ı öz ili dip ayta almagany kebek, Tatarlar için de Gruziya tuğan il bulalmay. SSSR köp illerine, yani milletlerini içine algan bir devlet. Kızıl Maydanda, Kazan Xanlığın yaulap alu hatiresine salıngan, manarasına Müslüman Tatarlar üstüne jengip çıguu simbol etip, ay üstüne teri koyulgan Vasili Blajeni şirka oturgan Moskov, tabiği Tatarның vatanı bulalmay. Sovet mekteplerinde Tatar tarixin sügüp, Moskov tarixin ideallaştırıp terbiyeleseler de. Uzun sözün kıskası, imigratsiyadagi havaskar Tatar şagirleri, ni için biz şitke gittik de, yaki şit illerde kalırga mecbur bulduk degen sırauga, sebep cevap izlev felsefesi bilen meşguller. Bütün mesele, kişi hır, mul yaşagan normal devletten kaçmay. Yat halk devletinde kontrol astında yaşagan millet kişileri, öz halkının hukukun dağva etip imigratsiyaga giderge mecbur bulalar iken, tarihten bilgili bulgança, bu da normal bir hal. Patşa Rusiya zamanında da bu şulay bulgan, amma kiri öz iline qaytып yürüy alganlar. Künbaş Germaniyada yaşagan havaskar şagir Şihabdin Nigmati, AQSh'da vafat bulgan yazmış iptaşı Enver hakkında bir şiir yazgan. Başta Nigmati'nin şuşu şiirin tapşırığını sırap Azatlık Radyosu'nun Tatar Başkırt redaksiyasına kundurgan hatın okup birabız. Her kimge ölüm kutulgısız. Tabii bir hakikat. Әмма үз халқың арасында, үз ғайлаң білә ғұмыр кешіріп, балалар өстіріп, мирасшылар қалдырып, үз иліңдә үліп, ата-баба туфрағында күмілу өзі бір бәхет. Шет илләрдә түрлі ауырлыклар кешіріп, көннәрнең бірінде халқыңның ирек алуына өмет итеп, тіләкләрен гамәлгә ашмыйча вафат булу, монысы инде бір фаҗига. Шет илләрдә иммигрантлар башка халыкларның хөр, мул, рәхәт яшәвен күреп, Бәлким кайчанда булса, безнең халыкта шушы бәхеткә ирешер, көннәрнең берендә үз туган җиремә кайтып, туган халкым белән бергә яшәрмен, шунда ахирәткә китәрмен дигән хыял белән гомер кичерәләр. Шушы өмет аларның рухи тормышын хасил итә. Ирек таңы сизелә башлаганда гына, икенче дөнья сугышы алдыннан Казанда журналист булып эшләгән, Көнбатышта да үз халкының әдәбияты һәм әдипләренең Сталин чорындагы язмышы турында мәкаләләр язган Әнвәр дустым АКШта үлеп китте. Әнвәрнең язмышында милләтебезнең тарихи фаҗигасы чагыла, дип яза Шиһабдин Нигмати шигыре белән бергә безнең редакциягә күндергән хатында. Әнвәр Азатлык радиосының АКШтагы татар корреспонденты иде. Шиһабдин Нигмати исә пенсиягә чыкканга кадәр Татар Башкорт редакциясенең баш редакторы булып эшләде. İsmin yağrı bir man bulup direk
Шиһабдин Нигъмәти шигъре Сагынам сине, Әнвәр. Киткәннән соң безнең яннан, җәй көннәре безгә килдең син. Киләсе ел тагын килермен дип, хушлашканда вәгъдә бирдең син. Океан аркылы монда килдең, безнең белә бер аз калырга. Яшьлек чакта бергә йөргәннәрне, үткән көннәрне искә алырга. Менә тагын бер җәй килде, тагын килерсең кебек сизелә. Кинәт исемә төшә синең юклык, күз яшьләре тама йөземә. Менә тагын бер җәй үтә, инде сине, Әнвәр, көтмибез. Әвәлгедәй тагын килерсең дип, инде, Әнвәр, өмет итмибез. Соңгы килгәнеңдә очрашып, утырып сыра эчеп көлмәдек, чөнки бу безнең очрашуның соңгысы икәнен бит белмәдек. Әнвәр вафат дип хәбәр килгәч, ни әйтергә дә белмәдем. Ятлар арасында ялгыз үзем, төн утырып үксеп йыладым. Әй, сагынам син, Әнвәр, телим сине тагын күрергә, үткәннәрне искә алып, синең белә сөйләшеп йөрергә. Булмас инде анысы, син киттең бит, кире килми торган юл белән. Мәңгелек ул соңгы юлың, аны үлчәп булмый ел белән. Һәр кем белә бу дөньяда бер вакытны үләсен. Без үлсәк тә, күмелсәк тә, тик милләтем иде үлмәсен. Менә шулдыр, картайган көндә минең теләгем, шулай иде бит, Әнвәр, синең дә соңгы теләгең. Azadlık Radyosu söylüyor. Çit illerde Tatar turmuşu. İmigrasiyada Tatar şairləri. Şihabettin Nig'mati lirikası. Onun Tapmadım, Cırla Yigit, Yaşasın Yaşlar isimli şiirlərini okub birəbiz. Nig'mati нәрсә haqqında burçula, uylana. Mikrofon altında Fənis İşimbay. Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучылар? Башта шуны сөйләп китик. Иммиграциядәге татар шагыйрьләренең фәлсәфи фикерләвендә милләт кайгысы, милләт мәсьәләсе үзәк урында тора. Туып үскән җирне сагыну алар өчен илһам чыганагы. Туган җир, туган ил синонимнар. Туган ил милләтнең тарих буена гомер кичергән территориясе. Кыскасы, иммиграциядәге татарлар, аларның шагыйрьләре өчен туган ил Татарстан белән Башкортстан, СССР түгел. Аңлашыла да, Грузин Татарстанны үз иле дип әйтә алмаганы кебек, татарлар өчен дә Грузия туган ил була алмый. СССР күп илләрне, ягъни милләтләрне эченә алган бер дәүләт. Кызыл майданында Казан ханлыгын яулап алу хәтеренә салынган манарасына мөселман татарлар өстенә җиңеп чыгу символ итеп ай өстенә тәре куелган Василий Блаженный чиркәү утырган Мәскәү табигый татарның ватаны була алмый. Совет мәктәпләрендә татар тарихын сүгеп, Мәскәү тарихын идеаллаштырып тәрбияләсәләр дә. Озын сүзнең кыскасы, иммиграциядәге һәвәскәр татар шагыйрьләре ни өчен без читкә киттек дә, яки чит илләрдә калырга мәҗбүр булдык дигән сорауга сәбәп җавап эзләү фәлсәфәсе белән мәшгульләр. Бөтен мәсьәлә шунда. Кеше хөр, мул яшәгән нормаль дәүләттән качмый. Ят халык дәүләтендә контроль астында яшәгән милләт кешеләре үз халкының хокукын дәгъва итеп иммиграциягә китәргә мәҗбүр булалар икән, тарихтан билгеле булганча, бу да нормаль бер хәл. Патша Русиясе заманында да бу шулай булган, әмма кире үз иленә кайтып йөри алганнар. Тарих сире һәм язмышы чит илдә гомер кичерергә дучар иткән Шиһабдин Нигъматиның эстетик фәлсәфәсенең үзәгендә туган җир төшенчәсе тора. Чит илдә ничек кенә хөр мул яшәмәсен,
аны үз халкының җире, аның табигаты, теле, җырлары, гырыф-гадәтләре үзенә тарта. Tapmadım nigmeti şiiri. Güzel idi min üsken il. Şiksiz anın urman kırları. Bizelgenler türlü çeçeklerge. Urmanları, yılga boyları. Şul güllerinin birisini üzüp, kükrəgime alıp takmadım. Üz ilimden, yaşlığımdan güzelrek çeçek tapmadım. Azatlık Radyosu söyleyi. İmigratsiyada Tatar şagirlar degen tapşırubuzna devam etebez. Şihabtin nigmeti şiiri. Jırla yigit. Jırla yigit. Min tınlıyman. Jırla mыңlı jırlarың. Jırla yigit kurgenlerin. Jırla ötken yıllarың. Süyle yigit jırlarыңda. Qayda tuğbüstің sin? Qayda ötті sabi şağың? Ник илиңнән киттең син? Künbatış Germaniyada immigratsiyada yaşauşu Şihabtin nigmeti şiiri. Yaşasın yaşlar. Biz milyonlar. Lakin şitte. İskilerden üçev kaldık biz. Indi hazır sin de gittin. İkev güne kaldık biz. Kıraş devam eder kileşekte. Allah kuvvet birsin yaşlarga. Millette hem dini üçün şın küngülden işlerge. Ғасырларша күрәш дәвам итә. Бик күп кешеләр курбан булдылар. Юк итәргә ятлар теләсә дә, татарлар һаман яшәп калдылар. Әйтегезче яшь буынга, киләчәккә өметен үзмәсен, азатлык өчен күрәш дәвам итсен, коллык богауына түзмәсен. Син кыяшлы көнем, хыялдагыным, бердән-берем бәгърем минем дип. Риза булсаң әгәр, алтаңнарга кадәр, янәшә барыр идек бит. Риза булсаң әгәр, алтаңнарга кадәр, янәшә барыр идек бит. Синең белән бергә, мине сөйгүргә,
gülsün, sakiyalar ursin, divden mi ağlar algınlar? Çeşeklerini kursin, sakiyalar ursin, divden mi ağlar algınlar? Sin ağırlama, günyelimni anla, gözlerime tutup karada. Yalnızlıktan yılıp, almanlarım bulup, iki kız üstümden aralar. Yalnızlıktan yılıp, almanlarım bulup, iki kız üstümden aralar. Sin kıyaşlı kenim, Kıyaldağım, birden birim bağrım minimdir. sin kıyaşlı gülüm, Kıyaldağım, birden birim bağrım minimdir. Riza bulsan